Мәскәүнең тарихи мәчете 1823 елны төзелгән һәм дә шушы вакыттан алып мусульманнар өчен хезмәт итә. Ләкин коммунистлар вакытында мәчетне ябалар, имам репрессиягә эләгә һәм дә инде коммунистлар власты вакытында мәчет була ябык. 90-нчы елларда безнең мусульманнарыбыз дәүләттән сорыйлар, ялваралар мәчетне мусульманнарга, татарларга кире кайтарырга. Һәм дә инде 90-нчы елларда мәчетне кире кайтаралар. 90-нчы еллардан алып мәчет һәрвакыт менә эшләп килә. Әлбәттә, без мусульманнарны милләтләргә бүлмибез. Безнең милләтебез бер, ул мусульманнар. Ләкин альхамдулилла без монда татарлар, имамнар, һәр беребез, бөтен имамнар алар татарлар. Шуңа күрә дә инде без халкыбыз белән эшләргә тырышабыз. Күбесе мусульманнар Урта Азиядан һәм дә Кавказ халыклары. Альхамдулилла безнең татарларыбыз да мәчеткә килә, алар инде бер 10-20% тәшкил итә. Али хәзрәт, татарлар саны ни өчен шул кадәр әз? Әлбәттә, монда безнең күп сәбәпләр бар. Беренчедән, бәлки коммунистлар вакытында халкыбыз диннән ерагайгандыр, бәлки кайберләре нужа куалар. Аллаһу алем, монда төгәл иттереп мин әйтә алмыймын, ләкин халкыбыз чыннан да мәчеткә бик күп йөрми башка халыкларга карата. Шуңа күрә дә инде бу бик шундый әһәмиятле мәсьәлә. Безгә инде имамнарга халкыбыз белән кирәк күбрәк эшләргә. Без әлбәттә эшлибез, мәҗлесләргә йөрибез, дават кылабыз, үзләрен мәчеткә чакырабыз. Ләкин инде Мәскәү шундый шәһәр, кешеләр һәрвакытта эштә, иртән китәләр, кичен киләләр, өйләренә кайталар. Шуңа күрә дә инде бәлки шушы менә эш белән, хезмәт белән мәчеткә йөрергә авыррак буладыр инде. Икенчедән, әлбәттә, дини тәрбия бераз әзрәк, чөнки булган вакытлар динебезне гомумән тотарга бирмәгәннәр, шуңа күрә халкыбыз диннән бераз ерагайганнар.